Сәлем балалар һәм кызлар. Казанның балалар музыка хор мәктәбенә 40 ел. Туган көнне алар башкаланың зур концерт залында үткәрделәр. Бәйрәмдә безнең хәбәрчебез Самира Юнысова да булып кайтты. Мең 1982 елда шәһәрдә 12-нче балалар музыка мәктәбе ачыла. Тагын 10 елдан биредә балалар өчен хор гимназиясе эшли башлый. Уку йортының тарихы әнә шул вакытлардан килә. Мәктәбе үзе бер гаилә. Иң кечкенәләре әле балалар бакчасына гына йөри. Сәлам, синең исемең ничек? Минем исемем Галиаскар. Галиаскар, сиңа ничә яшь? 6 яшь. Галиаскар, син гармон белән ничә яшьтән уйныйсың? 5 яшьтән уйныйм гармонда. Мәктәптә 200 бала белем ала. Биредә баян, аккордеон, думбра, балалайка, гитара, скрипка, фортепианода уйнарга өйрәтәләр. Ә җырларга теләгәннәр хорга йөри. Коллектив турында сөйлә әле. Сез дуслармы? Әйе, безнең команда бик дус. Без бер-беребезгә булышабыз. Наилә, сиңа нинди җырлар ошый? Миңа бөтен җырлар бик ошый, ләкин татар халык җырлары аеруча якын, чөнки алар матур, моңлы һәм тирән мәгънәле. Безнең балалар безнең талантлар дип гыйрылана уку йортының директоры Евгений Кубышкин. Монда белем алучылардан бик күп профессиональ музыкантлар чыккан. Алар инде Татарстан гына түгел, бөтен Россиягә танылган. Успехов у учащихся и педагогического состава более чем достаточно. Учащиеся школы являются лауреатами международных, всероссийских, республиканских конкурсов, стипендиатами мэра города Казани, стипендиатами благотворительного фонда Владимира Спивакова, стипендиатами фонда Дениса Мацуева. Мыслей и планов очень много, и хотелось бы все воплотить в ближайшем будущем. Укырга килгәндә сәләте белән әле ни аерылып тормаган балалардан да йолдыз ясылар биредә. Уңышның сыры көчле укытучыларда. Тарихтан билгеле, Аксөяк балалары кичкенәдән үк музыка белеме алырга, уен коралында уйный белергә тиеш булган. Ни өчен дигәндә, музыка эстетик тәрбия бирә. Музыка белән шөгыльләнгән балалар укуда да алдынгы булалар. Химия, физика кебек төгәл фәннәр аларга җиңелрәк бирелә.